Август ае студентларны барлый торган чак. Көндезгеләрен дә, читтән торып укучыларын да. Чыпчык белән тургай арасында нинди аерма бар дип сорагач, Тургай консерваториянең көндезге бүлегендә укыган дип җавап биргән ди берәү. Менә соңгы көннәрдә дистанцион уку, өйдә ятып кына эшләү, телевизор аша гына ил белән идарә итү модага кереп бара. Соң читтән торып, ягъни җитәкчеләрдән качып яшәүнең бер төре бит инде ул. Бәлки менә соңгы көннәрдә коррупциянең кинәт артып китүе дә шуннан киләдер. Моның сәбәбе шулдыр. Шөкер, август ае Уңышка мул ай. Тургайлар сайраган кырларда гектарыннан 40, 60 центнер икмәк алып була икән быел. Һәм бәрәңге уңышы шәп. Бал, җиләк-җимеш мул булды. Әлегә авыл кешесе көнне төнгә ялгап эшли. Бәлки менә шушы табыннарыбыз мул булса, ковид 19 чиреннән дә тизрәк котылыр идек. Әлбәттә, әлбәттә, өйдә ятып кына да эшләп буладыр. Ләкин читтән торып тамак туйдырып булмый бит.